Гомернең юлларын үткәндә дусларның төрлесен күргән бар. Мин сизми дип уйлап йөз ясап, дошман да дус булып йөргән бар. Дусларның төрлесен күргән бар. Куркагын, батырын, шымасын, иңелек белмибез бит әле, кемнәрнең кем булып чыгасын. Дусларым, иң якын дусларым, югалмас, сатылмас дусларым, бу җирдә яшәве ямьлерәк тойганга янымда сез барым. Бер көнлек, бер еллык дуслар күп, гомерлек булганы бик сирәк. Тормышта хәл бетеп ауганда яңа көч бирердәй дус кирәк. Хәйләкәр дуслар бар, һәм ихлас, ялагай һәм туры сүзлесе. Кемнең кем икәнен күрсәтә, сынаулы, чынбарлык көзгесе. Исхак Фәйзуллин.